Hayırlı kün, hürmetli milletteşlerimiz. Kongres minberi деген тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген безнең студиябызда Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров. Hayırlı kün, Данис Фәнисович. Hayırlı gün, kaderli milletteşler. Данис Фәнисович, менә яңа гына Кулаткадан кайттыгыз. Бу җиңел генә сәфәр булмагандыр дип уйлыйм. Чөнки Кулатка укулары дип уздырган 19-нчы тапкыр уза торган бу чара бер күңелдә ниндидер рәхәт хисләр калдыра торган чара түгел, ниндидер моңсулык китерә торган чара булды дип уйлыйсызмы? Bu fikriniz белән мин килешәм. Чөнки менә без 19-нчы Кулатка укуларын уздырып кайтканнан соң, татар зыялылары, галимнәр, җәмәгать эшлеклеләре, дин әһелләре белән бергә уздырылган иде ул чара. Ләкин ул безнең беренче мәртәбә Кулатка укулары милләтпәрвәр, академик Хаҗи һәм аның якты истәлегенә багышланган Эдуард Ганиев сыз узды. Әлбәттә ул барыбыз өчен дә күңелгә бик авыр, бөтен гомерен шушы милләтенә хезмәт иткән иде дигән кисекчәсен кулланмыйбыз. Чөнки менә аның хезмәтләре, аның эшчәнлеге, ул нигез салып калдырылган проектлар алар бүгенге көндә дәвам итә. Һәм шушы проект ул инде әлбәттә Хансәвәр укулары белән башланып киткән, Кулатка укулары белән дәвам иткән, һәм инде менә Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе, Дәүләт Советы депутаты Закиров Назинур улы тарафыннан игълан ителде. Киләсе елдан инде бу укуларны без Эдуард Әнвәр улы Ганиев исеме белән йөртәчәкбез. Бу фикерне барлык залда кушылып хуплады. Һәм инде менә без киләсе елларны бу укуларны Ганиев укулары дип йөртәчәкбез. Бу чара безнең татар дин әһелләре, зыялылар, Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты вәкилләре, Татарстан Республикасы Диния нәзарәте вәкилләре катнашында узды һәм анда Казаннан һәм шушы Улян өлкәсеннән генә җәмәгатьчелек җыелмаган иде. Анда бөтен Саратов өлкәсеме, Ульян өлкәсе, Мәскәү өлкәсеннән, күрше тирә районнардан һәм Кулатка бистәсеннән генә түгел, иске Кулатка бистәсеннән түгел, татар авылларыннан һәм гомумән шушы районга караган авыллардан дин әһелләре, җәмәгатьчелек бергә җыелып килгән иде. Әлбәттә, һәрбер чыгыш Эдуард Әнвәр Ганиев турында иде. Ул кылган изге гамәлләр. Чөнки ул бер кашан да кешене аермады. Эшләгән дәрәҗәсенә, олысын да, кишесен дә кулыннан килгән хәтле ярдәм итте. Һәм алай гына да түгел, менә шушы ул нигез итеп салып калган проектлар алар бүгенге көндә дә яши. Безнең барыбызда да истә гөрләп узган безнең 16-нчы елда Бөтен Россия татар авыллары Сабан туе. Ул үзе генә не тора. Чөнки яшерен батырын түгел, Эдуард Әнвәр Ганиев менә шушы иске Кулатка районына килгәндә, ул район бүгенге көндә үзенең яшәеше белән дан тоткан район түгел иде. Әлбәттә, анда билгеле бер шәхесләр туган, ләкин Эдуард Әнвәр шушы районны дөнья күләм, Россия күләм таныта алды. Данис Фәнисович, менә Эдуард Әнвәрович, дөрес әйтәсез, шушы иске Кулатка районын инде теге хәлсезләнеп битеп бара торган дип әйтсәк, теге арттыру булыр бәлкем, исеме бик күп телләргә алынмый торган районга җитәкче булып килгәннән соң, авылның, районның дәрәҗәсе күзгә күренеп артты. Алай гына түгел, менә аның башкарган эшләре бәйләп бетергесез. Ул салып калдырган хезмәтләр әле киләчәк буңа бик озак еллар хезмәт итәчәк. Безнең буның өчен генә түгел. Аның үзенең туган авылы Атлашта һәм ул салып калдырган мәчетләр, ул төзегән гомумән барлык нәрсә, утырткан бакчалар, гомумән ул куйган һәйкәлләр, гомумән алар бик күп. Аны санап бетерә торган түгел. Менә Эдуард Әнвәр өчен үзен, аның исемен мәңгеләштерү, миңа калса ул Кулатка укулары белән генә тәмамланмас дип уйлыйм. Менә Кулаткада аның исеме белән урам аталармы, башка берәр җиргә аның исемен бирелерме, андый тәкъдимнәр булмадымы башка? Әлбәттә, ул мәсьәләләр күтәрелде. Чыгыш ясаучылар тарафыннан да ул фикерләр яңгырады. Мәсәлән, ул инде үзе төзеткән һәм төзетү генә түгел, һәрвакыт менә шуның эшчәнлеген тәкъмин иткән һәм бүгенге көндә дә хәтта үзенең шушы районның милки итеп калдырган һәм аның торышы өчен билгеле бер күләмдә хәтта матди ярдәм дә калдырган. Менә Эдуард нинди күңелендә шушы милли җанлылыкның булуының үрнәге мәдрәсәне төзеткән иде. Шул мәдрәсәнең аның исеме белән йөртү мәсьәләсе. Аерым безнең татар иганәчеләре, безнең һәрбер төбәкләрдә, шул ук Ульян өлкәсендә дә бит инде безнең Сембер клубы эшләп килә. Менә шушы бизнес клуб тарафыннан Эдуард Әнвәр Ганиев исемендәге премия булдыру
мәсьәләләре, әлбәттә менә шушы кулатка укуларының Ганиев укулары дип аталуы һәм бик күп әле менә аның проектлары турында әйткән вакытта бит без шул ук бөтен дөньяга танылган Түгәрәк уен татар фольклоры фестивале шулай ук аның минемчә исемен йөртергә тиештер ул, чөнки нигез салучысы да ул. Беренчесен һәм 10нчы юбилей шушы фестивальнең дә уздырылучысы ул иде. Анда бик билгеле бер комплекслар бар, билгеле бер биналар бар шушы районда. Менә без инде ул аның үзенең идеясы, менә шушы аның урам буйлап шушы район үсешенә билгеле бер өлеш керткән кешеләрнең һәйкәлләре, менә һәйкәл такталары аллея итеп торган. Инде менә шушы аллеяда да Эдуард Әнвәр Ганиевның исеме бар. Һәм гомумән безгә әле аның исемен мәңгеләштерү буенча шактый гына әле эшләр башкарасы бар. Минемчә инде менә аның башлангычы инде бүгенге көндә бар. Менә гаиләсе катнаштымы шушы чарада? Әйе, без аның гаиләсе белән аны соңгы юлга узатканнан көннән башлап аралашып тордык, элемтәдә тордык. Шушы Эдуард Әнвәрчең якты исәлегенә башлаган кулатка укулары белән бер рәттән ни өчен без аны нәкъ менә шушы көнне үткәрдек, 20 март көнне. Аның 40-ы шушы көнгә туры килде. Без шушы мәдәният йортында шыгрым тулы заллардан соң мәчетләргә иланама аның рухына багышлап намазлар укыганнан соң инде мәҗлескә җыелдык. Шушы мәҗлес инде ул Эдуард Әнвәр Ганиевның якты рухына багышланган, 40-ына багышланган иде. Шушы мәҗлескә дә һәм мәдәният йортында да Эдуард Әнвәр Ганиевның тормыш иптәше. Шул вакытта мин аны иң беренче килеп кергәндә кочаклап алып, Суфия ханым, ул Суфия исемле, бик килгәнегез өчен, безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт дигән дип кочаклаганнан соң ул миңа шундый җөмлә әйтә. Беләсезме ди, кичә ди, безнең Эдуард Әнвәр белән бергә яшәүгә 41 ел булды ди. Менә беләсезме, ул бит менә бер җөмлә эчендә нинди мәгънә ята, менә бик тыйнак, төпле һәм әгәр дә ирад бүгенге көндә үзенең шушы бөтен гомерен нишанлыгын милләткә хезмәт итә икән, димәк аның янында һәрвакыт аның шушы эштә тылы һәрвакыт шушы эштә ярдәм иткән кешесе булган аның менә Суфия ханым. Ул бүгенге көндә дә безнең белән элемтәдә балалары да, кызлары да, шулай ук кияве дә. Шуңа күрә без дә үз чиратыбызда инде әлбәттә аларның авыр кайгысын уртаклашабыз. Рәхмәт Данис, менә бүген искә алуыбыз Эдуард Әнвәр улы дуга булып барып ирсен. Урны оҗмакта булсын, әлбәттә аның урны оҗмактадыр, чөнки ул халык өчен, милләт өчен, авылдашлары, райондашлары гомумән татар халкы өчен бик күп изгелекләр кылган шәхес. Урны оҗмакта булсын, дуга булып барып ирсен бүгенге искә алуыбыз. Һәм менә мин аермасызлыклап узасым килә. Без ул матур бер традиция, һәрбер кулатка укуларыннан соң менә шундый басма чыгарыла. Бу укуларны без Казанның 1000 еллык мәдрәсәсе ректоры Ильяс хәзрәт Зиганшин, Татарстанның баш казы Җәлил хәзрәт Фазлыев, безнең Россия Ислам институтының ректоры Рафик Мөхәммәтшин һәм башка дин әһелләре белән бер рәттән Әднәҗем Закировның менә шушы тәкъдиме белән без инде менә шушы кулатка укуларына багышланган аерым китап җыентык чыгарып килдек. Һәм менә быелгысын да без инде аны үз өстебезгә алып, узган елның 18нче кулатка укулары дип, һәм менә быелгысы да инде аның әзерләнә чыгарып барабыз. Алла бирсә, Эдуард Әнвәр үзенә багышланган китап әле дөнья күрер дигән өметтә торабыз без, чөнки ул авылларга һәм анда иҗат итүче шагыйрьләргә, язучыларга матди ярдәм күрсәтеп күп кенә китапларын нәшер иттерде. Алла бирсә, аңа багышланган китап та дөнья күрер дигән өметтә торыйк. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә. Бүген безнең конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров катнашты. Мин Гөлназ Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.